Һәр милләт үз җирлегендә барлыкка килгән һәм буыннан буынга күчә торган йолаларын, милли бәйрәмнәрен, зәвыкларын сакларга омтылган. Мамадыш шәһәренең 3-нче санлы урта гомуми белем мәктәбендә милли җанлы, тырыш, сәләтле балалар белем ала. Төрле милләт балалары укуга карамастан, татар халкының милли бәйрәмнәрен, гореф-гадәтләрен үткәрүгә зур игътибар бирелә. Без 3-нче мәктәп әйдәманнары үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк проектын тормышка ашырабыз. Максатыбыз татар халкының электән килгән гореф-гадәтләрен барлау, өйрәнү, мәктәп тормышында яктырту. Мәктәп укучыларын онытылган юлалар, бәйрәмнәр белән таныштырып кына милләтебезне саклап кала алабыз. Без әйдәманнарның бурычы кече һәм урта яшьтәге мәктәп балаларына гаиләдә алмаган милли тәрбиянең кечкенә генә өлешен булса да мәктәптә бирү. Тәнәфесләрдә укучылар белән милләтебезнең җырлы-биюле йөзек салыш, Кәрия-Зәкәрия уеннарын уйныйбыз. Мәктәптә милли бәйрәмнәребезне уздыру зур традицияга кереп китте. Районыбызда эшләп килүче Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы белән берлектә якташларыбызга багышланган кичәләр, милли чәйханә түгәрәге уздырыла. Мәктәбебездә мәртәбәле кунаклар да еш була. Бөтен Рәсәй татар эшмәкәрләре җыйны кунаклары белән аралашу безнең өчен зур шатлык. Олимпиадалардан да читтә калмыйбыз. Татарча хатасыз республика конкурсында катнашып, укучыларыбыз җиңүче дипломына ия булды. 2018 елның октябрендә мәктәбебездә узган дөнья күләм татарча диктант акциясендә укучылар да, әти-әниләр дә бик теләп катнашты. Бүгенге көндә милли бәйрәмнәребезне, йола, гореф-гадәтләребез яңадан торгызылып, яңартылып, заман төсмерләре биреп үткәрелә башлады. Аларны халык белә, хөрмәт итә икән, милләт яши. Милләт яшәгәч тел яши, ягъни тормыш дәвам итә. Татарча да яхшы бел, русча да яхшы бел. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле яхшы тел. Без татар булуыбыз